Телне шундый бозып сөйлисең, ил колагын хурлап халкыңның рухын рәнҗетәмен димисең. Мискенләнмә, бакый гомер килгән тел байлыгын итмә кадерсез. Бер уйласаң, илаһи бит изге, кеше әйткән аваз һәрбер сүз. Һич мәртәбә түгел туган телдә җиң очына карап сөйләшү. Җиң эченә. Монда очына юк. Җиң эченә карап сөйләшү, көчле горур сөйләш кирәк икән, хаким телләр торсын көнләшеп. Иренмә син туган телнең асыл байлыкларын ачарга. Biz ваемсыз булсак, чит ят сүзләр хәзинәңне әзер басарга. Ана телен ватып бозып сөйләп, кешелеген генә төшә бит. Корама тел яман шир булып, яңа буыннарга күчә бит. Күп телләрне белү яхшы шөгыль, туган телең уйый калмаса. Җаның салып әйткән сүзен синең аша балаң аңласа. Мәгълүм, дөнья көтү, заман өчен файдалырак телләр бары да. Тик шунысы фәкать туган телдә иман иңә кеше җанына. Киләчәкнең башы бүгенгедә. Нинди шатлык, картлык көнендә оныкларың сиңа рәхмәт әйтсә, матур итеп туган телеңдә. Менә сиңа озын һәм бәхетле гомер теле. Бик зур рәхмәт, матур эшләгән. Bu şoğardan соңғы күплегендә безнең Җәлил хәзрәт бирде. Ул без Балташ районы Бырбаш дигән авылдан бит инде. Бырбаш авылына кергән җирдә аның язып куйган зур итеп һәр кешенең күңеленә үтеп керлек. Син аның белән туган нинди телдә сөйләшәсең дип язган. Менә. Димәк, безнең Җәлил хәзрәт тә синең шигыреңне укыган. Фикердәшләр күп мәсьәләләр.